Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbat iyesi bulgan Allah ismi bilen başlayız. İsanmısız, aziz kardeşler, hizmeti Kur'an'yada doğru arkadaşlar. İhtibarınızga milli, medeni, dini, içtimai programımızın balkışının bugünkü çıkarılışını takdim etiriz. Assalamu alaikum aziz milletteşler. Süyünüşlü ki, bizim programımızda qarawçılar sаны ortqandan orta bara. Мен көптен генә büyük şair, Башкортстанның халык шагыйре Әнгам Атнабаевның туган авылында булып кайттым. Анда күрдем шишмәләре дигән бик зур чара үткәрделәр. Һәм шушы чара барышында да берничә тапкыр безнең тапшыруны телгә алдылар. Һәм алар сезгә бик күп итеп сәламнәрен әйтеп җибәрделәр. Шулайдыр ләйсән сеңлем. Сибилә шәшем, җилләр искәндә, зилә үзәк исемә төшкәндә дип без бит әле дә biz hamanda sılığıp jırlıyız. Tuğan yak hisleri bit ol. Hem şunысы da sevinçli. Менә biz her bir tapşırığımızda Allah'ın barlığın, birliğin rastlagan tabiat mucizalaарын күрсәтәбез. Бүгенге tapşırığımızda da мөгаен шундый bir muciza көтәдер әле телевизор караучыларны. Әлбәттә. Biz сезнең белән вагъда иткәнебезчә һәр вакыт очрашкан сайын сезләргә bir buget jan tınışlığı ve süyü sağadat bulak itəşəkmiz. Bugünkü programımızda sizlərgə Bomba Tuman Büjəgə deyib isimlənən bir nəfis film göstərəbiz. İndi bu adnadan alıp biz tağı da bir yana rubrika açabız. Sözlərinin büyüğü büyüklərimizin sözü. Allah Teala'nın adam balasına bergen en büyük niməti hem boylığı ol akıl. Akıl, ol üzerine Allah koya kite almaz, gılım bulmasa. Mesela aş ne kadar yaxşı bulsa, ten şul kadar güçlü hem selamet bula. Demek, akıl da hır hem irikli bulsun için, güçlü hem neticeli hizmet etsin için onlarga negizli gılım gerek. Bu cihetten biz sizin ihtibarınızga sözlerinin büyüğü, büyüklerimizin söz edip isimlengen bu rubrikada biz sizlerge sosyalistik hizmet heroyu, Başkırstan'ın hem Rusya'nın devlet bölüğü laureatı, fen bilgisi, profesör Ömer Garifoğlu Tilaşev bilen şuraşunu takdim edeceğiz. Bomba Tuman Büjəgə. Tabiat içinde химик сугышлар меңнәрчә, миллионнарча ел дәвам иткәннәр. Бу сугышларда иң куркыныч кораллар, иң зәһәр агулар, адам баласының акылына да килмәгән төрле бомбалар кулланыла. Бу химик сугышларның каһарманнары исә кичкенә бөҗәкләрдән башкасы түгел. Менә шын мәгънәсендәге химик сугыш кораллары белән коралланган бөҗәкләрнең берсе Bomba Tuman Büjəgə. Аңа bir дошманы кагылса, шунда ук кайнар су кебек bir химик сыйыкчаны автоматтан да җәһәтрәк тизлектә сиптертә. Бу сыйыкча һава белән кушылганда бомба кебек шартлый һәм bir туман хәленә килеп тирә-якны каплап ала. Бомба тавышыннан күзе томаланган дошман хушсыз калган арада Bomba Tuman Büjəgə качып кутыла. Bomba Tuman Büjəgə bu kadar туры итеп ата ки, мишеннең кап уртасына
дейдірмәсә, ул булмас. Һәм шул кадәр тиз атышлар ясыйдыр ки, аның җитез хәрәкәтләрен хәзерге заманның иң яхшы камералары белән генә фотога алып була. Секундына меңнәрчә атыш ясый алган мондый система ничек эшли дә, кечкенә бер бөҗәк эчендә ошбу химия фабрикасы ничек урынлаштырыла. Бу коралның агу чыганагы каян килә, кая җыела, ничек саклана? Сыйкча хәлендәге зәһәр бер агу бөҗәкнең үзенә бер зарар бирмичә, аның эчендә ничек барлыкка килә дә, ничек атыла. Бер-берсен үтерү өчен яңадан яңа мишеннар ясау белән шөгыльләнгән кешелек җәмгыяте бу сорауларга һич кенә дә җавап таба алмый. Кешелекне мең елларга артта калдырган ошбу бөҗәкләр күрсәткән техник өстенлек адәм баласын ничек гаҗәпләндермәсен дә, ничек хайран итмәсен. Бомба төмән бөҗәге исә һәр атышында мишеньга тидерү генә түгел, үзенең дошманнарының күзен сокрайта, ушын алып, аны исәнгәрәтә. Тормышны сукыр очраклылыкларга бәйләп, бөтен нәрсәне табигать эшләде дигән әкиятләренә ышандырырга теләгәннәрне бомба томан бөҗәге үзенең атышлары белән галимнәрне тирән уйга калдырып башларын ватар. Аш күзеңне, дөнья бу, дияр. Газиз кардәшләр, хәбәрегез булсын ки, 2 июнь көнендә улуг халкыбызның шөһрәтле улы, социалистик хезмәт герое, танылган галим, Ихлас мәхәлләбезнең асас корылышына хәер фатихасын бирүче, еллар дәвамында юлыбызны яктыртучы профессор Тыляшев Гомәр Гариф улы жан таслим итте. Бүген 3 июнь көнендә Гомәр Гариф улы Тыляшевны Уфа баш калабызның көньяк зиратына дәфен кылдылар. Мәрхүмнең яткан җирләре кызыл балчык булып, юрганнары кара туфрак булса да, бүгенге дугаларыбыз аның рухын сөендерсен. Мәрхүмнең рухы сөйкле пайгамбарыбыз Хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям белән, аның белән тарафтар булсын дип дугалар кылмактабыз. Әһле сөннәт галимнәребез әйткәнчә, үлем белән очрашуны һичбер кеше, һичбер заман белмәс. Нәкъ шагыйрь әйткәнчә, белсәм, үлем белән очрашу кашан, ничә сәгатьтә, белсәм, табутымның тактасы кайсы агачта. Инде әһле сөннәт галимнәребез боерганча, үлем яхшы нәрсә булыр. Аллаһдан бу хәбәр. Үлем һич яхшы булмаса, үләрме иде пайгамбар. Ихтибарыгызга моннан 3 ай балкыш программабызда күрсәтелгән хөрмәтле Гомәр Гариф улының гомеренә, иҗатына багышланган программабызны күрсәтәбез. Мәрхүмнең рухын сөендерсен иде. Нәселләренә сабырлык, түземлек теләп дугалар кылмактабыз. Газизләрем, Мөхтәбәр шәхесләребез рубрикасында сүзләрнең бөеге
büyüklerimizin sözü karşınızda Rusya'nın hem Başkırstan'ın devlet bölük laureatı, sosyalistik hizmet heroyu Profesör Ömer Garif Ulu Tilaşev. Hoş geldiniz bizden stüdyomuzga. Görəsiz, Ömer dibiz, öte kış, kile yaz. Biz şulay Ömer itebiz, siz mişe Ömer'nin uzganın. Elbette siz millet atası, aksakalımız bularak bu rubrikada sizin aytır sözleriniz bek köp. Biz alarını tınladık, sizden işittik, tınladık da kulaklarımız huzurga kavuştu, gözlerimiz dünya hakikatin kurdu. Indi bugün siz bizning karşımızda o'zingiz, Ömer Garifoviç, milletke elbette nasihatlarınızı, aytır sözlerinizni aytınız. Bizning millet Türkiye halklarının olganda biz soңғы yıllarda gına özümüzün şim tarihimizni göre işte başladık. Biz bugünkü kadar yaşayış bulay bulatırlar nedende. Buna bu Tatar Mongol, Mongol Tatar bolgan, Rəsəyni basıb algan. Şunday halde Rəsəy kollukta yaşayan. Demek fenlerinin tarih deyip isimlenlerine basım yasav bizden için mühim. Çünkü İslam alimlerimizden birisi tarihini ne kadar yaxşı bilseniz, şol kadar şahıs bulursiz. Demek şol kadar ilahiyatçı, şol kadar alim bulursiz deyip etken. Şunda indi bizning halkını, Türkiye halkın yanıgına halk, onun burungu tarihi yok deyip көрсәтергә тырышу ул әле бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Шулай да соңгы елларда бу яктан күп кенә ачышлар ясалды. Беренче безнең алып карыйк Гумилев, Лев Гумилев ул шим итеп әйтте, бу Рәсәйне татар-монгол коллыкта тоткан дигән нәрсә ул бөтенләй буш сүз диде. Андый эш булмаган. Türkiye halkları, Tatar halkı, Rəsəy halkı bilen birge yaşap, ul gümmen Rəsəy devletin, biz Rəsəy devletin düzügen halk dedi. Mene şulay ettirip bizge bik zor beye verdi. Şundan soňky yıllarda köp gene şunu ispat ete turgan kitaplarda çıktı. Mene şu 2-3 yıl içinde Vilmir Zayanov bik zor işler işlep, birnişe bizge bütünlüğü bilgili bulmagan kitaplarını Rus diline tercüme etip bizning okuşalarga bile gitti. Onda biz indi özümüzün halkının ming yıllar elek nişik yaşaganын görüp biz şok katabız. Mine şuşunu bizning halk, güvesi halkımız, özümüzün halkımız. Biz yine tügül Rəsəy halkı, Rus halkı da bilmeyimiz. Şunun için biz eligi eski stereotip boyunca ular basıp alap yürüyen halklar diyen nerse hemen de bizning tarihte kala. Soңғы tarihine yazılandı da onda da şullarını aytkenler. Tatar Mongol tügül, onu Mongol Tatar deyip aytıp gene üzgertkenler şu sığına. Bizim bit nıklap olup karasan, bizning til, bizning urf adetler bik tiren, tarihi bik tirenge kite. Mine alıp karık, Alres Süleymanov'un aytıyınca, ol özünün az iya degan kitabında bik uş gitarrik tikşini yasay. Aytik mine, aytabız indi Vavilon, ondaki yaşayan halk, onlar burungu halklar deyip aytабыз bitinde. Ol ayta, mine onların tillerinin
Олардан элек килген тил, оларның тилләрен тудырган тил төрки теле. Чөнки мен шулай уйлап карасаң, безнең тел, безнең халыкның ничәмә еллар, ничәмә мең елларлык шундый зур тарих бар. Каршыгызда социалистик хезмәт герое, Россиянең һәм Башкортстанның дәүләт бүләк лауреаты профессор Гомәр Гариф улы Тиләшев. Гомәр Гарифович, әйе, сезнең насихатларыгызга таянып шуны әйтәсем килә. Галимнәребезнең берсе булай дигән, әгәр дә бер халык күңелендә, хәтерендә бер нәфрәт, башкаларга карата бер үч йөртә икән, ул халыклар бәхетле булып яши алмас дигән. Әйтегез әле, Россия халыклары арасында без бергәләп, бер булып, кул тотынышып, аңлашып һәм гөрләшеп, бәхетле булып яшәргә хакыбыз бармы? Ул турыда мин чын белән ризамын. Ул турыда безнең Мостаның да бер әйткән бик матур гына сүзе. Ил ул бер зур агач. Ул агачның һәр яфрагы бер халык. Әгәр дә шушы агачның бер яфрагы җитешмәсә дә, ул агач була алмый. Аның чите кителгән була. Менә шушы зур агачның һәр бер яфрагы, ул һәр бер халык, аның һәр берсенең байлыгы, һәр берсенең тарихы, һәр берсенең гореф-гадәтләре бергә кушылып кына шушы илне зур ил, матур ил, бай ил итәләр. Аллаһка шөкер. Гомәр Гариф, гали җәнаплары, менә сез фән кешесе. Менә галимнәребез тагда булай диләр. Әгәр дә бер кеше химияны белеп, химиядан башка бер нәрсә дә белми икән, димәк ул химияны да җитәрлек дәрәҗәдә белми. Ә инде берәр кеше физиканы яхшы белеп, күңеле белән бераз шагыйрь булмаса, ул да яхшы физик була алмый. Менә сез фән кешесе буларак бу фәннәргә, бу караш, бу юнәлешкә ничек карыйсыз? Нинди генә фән эшлеклесен алып бар карасаң да, ул әгәр дә шул үзенең фәненә генә таянып, фәненә генә егылып, шунда гына эшләсә, бүтәннәрне күрмәсә, җәмәгать эшендә катнашмаса, йөрәге белән шагыйрь булмаса, ул зур галим дә була алмый. To'g'ri fikr. Rahmat. Гомәр Гариф җәнаплары. Әйтегез әле. Сез күпне күргән, күпне кичергән кеше. Сез шушы улуг ватаныбыз Русиядә, безнең җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанда. Сез бәхетлеме? Гомумән бәхет бит ул шул тормышыңда матур яшәү, кешеләрнең матурлыгына, яхшы яшәүенә разы булып куану, начар яшәсәң, шунарга көенсенеп карау, чөнки халык белән аның яхшы якларында, матур якларында, кайгысында, авырлыкларында бергә уртаклашып яшәгән кеше генә шулай бәхетле буладыр. Газиз кардәшләр, Гомәр абзыйбыз Гариф җәнаплары тагы да бер фикерне гәүдәләндерде. Әлбәттә мин бәхетле ди. Ләкин мин үзем бәхетле булып, минем халкым бәхетсез булса, миңа андый бәхет кирәкмидер дип әйтә салды. Әйе, Гомәр абзый, рәхмәт сезгә. Сезгә үз халкыбызның, үз илебезнең, үз гомерегездә халкыбызның хөрмәтен күрергә насип әйләде. Әлбәттә бу зур шәрәф, зур бәхет. Ил күгендә сез шулай балкып яшәүләр насип әйләсен. Сезгә сәламәтлек, бары тик сәламәтлек теләп дугалар кылмактабыз. Зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, без үзебезнең беренче тапшыруыбызда Башкортстанның халык язучысы, Башкорт дәүләт университеты профессоры, күп китаплар, күп романнар авторы 92 яшьлек Суфиян ага Поварисов турындагы фильмны күрсәткән идек.
телевизор караучыларның күп санлы сораулары буенча без бу сәхифәне сезгә бүген тагын кабатлап күрсәтәбез. Бу тапшыру халкыбызның йөрәкләреннән йөрәкләренә капкалар ачты. Ул моңлы бер җыр кебек яңгырады. Без Суфиян абзыебыз Поварисов Гали җәнәпләренә ошбу ватанны саклаучылар көннәрендә нәк халкыбыз җырлаганча без бер вакыт җиңелмәдек, җиңелмәбез дә инде дип кушылып җырлыйсы килә. Суфиян Поварисов Илеш районының Тыпый авылында 1924 елның 29 августында Мулла гаиләсендә туа. 2 катлы йорт төзеп, авылларында җимеш бакчалары гөлләндерергә ниятләгән Мулла гаиләсен репрессия елларында тармар итәләр. Суфиянга 1 яшь булганда әтиләре кисәк авырып үлә. Әниләрен 6 бала белән урамга куып чыгаралар. Хукуксызлык, йортсызлык, чиратка салыну. Бу авырлыкларга чыдамый, әнисе һәм апалары ачтан үлә. Нинди генә фаҗигалар күрми дә, ни генә кичерми кичкенә Суфиян. Ләкин репрессия елларында бу йортны безне куып чыгарып, 6 баланы урамда калдырып, йортны кайдадыр алып киттеләр. Шуннан без инде урамда калабыз. Анан без хукуксызлар булып киттек. Безгә бәрәңге утыртыр өчен бер түтәл дә рөхсәт ителми. Бер кәҗә асырырга да рөхсәт юк. 16 яшьтә паспорт алгач, Суфиян Сибиргә 40-50 градус салкында шпал салырга китә. 1 елдан соң кайтып колхоз эшенә чума. Һәм илгә улы кайгы килә. Бөек ватан сугышы башлана. Безнең полк 469 полк Башкортстанда формалашты. Иглин районында, Тавтыман, Покровка авылларында 1943 елда 23 февральдә вакытта Красная армия көне дип йөртәләр. Бу көн безнең өчен бик мәгънәле дә булды, символичный да, аннан кире теге поэтичный дип әйтергә мөмкин. Шуннан соң инде безне апрель айында май бәйрәме алдыннан фронтка озаттылар. Без Иглин районының райком алдында халык җыелды. Без шунда җиңеп кайтарга дип ант итеп киттек. Курский дугасына китереп тыктылар. Бу 1943 ел 11 июль кичтән түнге сәгать 12-ләрдә килеп туктадык. Иртәнгә чаклы минометларны урнаштырдык. Иртән немецләр контратака башлады. Безнең алда булырга тиеш пехота, алар юк. Аннан пехотаның артында танкка ата торган пушкалар булырга тиеш, алар юк. Biz minametçiler, biz minamet 360 kilogram. Binde taşladılar, gittiler. Hazır indi, neden tekiler hücumga koştu, bizge otarga yaramı. Lakin biz pехота içinde savaşabız. Курский дугасындагы утлы бужырада 1-нче көнне үк ярты полк юкка чыга. Сталин полкы дип аталган башкорт полкына өметләр зур була. Мәргән атучы Суфиян Поварисовны расчет командиры итеп куялар. Курскийның утлы дугасында каһарманлык күрсәткәне өчен аның күкрәгенә за боевые заслуги медален тагалар. Җирдә ике якның да танклары кутырган үгездәй сүзешә. Күктә самолетлар ажгырып чүкешә. Канга баткан пехота якалаша. Камауда калгач, пехота үлем утына эләгә. Bir генә солдат та үләм дип йөрми ул. Барсы да исән калырга тырыша. Менә мин расчет командиры булдым шушы полкның. Аннан соң полк бер вакыт камауда калдык. Нидән 3 көн көрәштек. Мен нидән немецләргә каршы.
bir kavim rızıksız, susuz. Şundan indi 4 günge 40 kişiden 4'üne kaldık. Hazır indi men aytdım Raşit komandir olarak men özüme de nemis kilse bir granatını kaldırdım. Başkalar bir nesede kaldırmaganlar. Men bulay dedim indi. Nemisler kilse olurga hazır bizden kuraşmayız. Bu granatını men şortlatam da özüm oturan. Ada Harisov var vızvatka komandiri leytenant. Olay aytdı Sufyan özüm işimle tügül 4'te kuşaklaşabız da şortlatabız. Ulayabız. Ne asirlikka berilmeybiz. Öz düşman kursun, faşist bilsin. Mene Sovet soldatlarının ne ruhunu büyük işte. Şunu ispat eterge tırıştık. Яугир сугышта нең үлем белән очраша. Аны хәтта үлмәс җан дип атыйлар. Днепрода күрсәткән каһарманлыгы өчен Суфиян Поварисовны Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим итәләр. Ләкин бирмиләр. Үлмәүдә, бирмәүдә язмышым. Икесе дә шәп язмыш, ди Суфиян ага. Һич исе китми. Каһарман Украинаны, Белоруссияны, Румынияны, Венгрияны, Чехословакияны немец илбасарларына коткара. Германияда җиңү байрагын казаганчы сугыша. Җиңү көнен ул Дрезденда каршылый. Biz nide 8 mayda 1945 yılda Dresden şehri anlar kurmuyuz hali. Ağaçlık var şunda ornaştık bizim poluk. Hazır bizge ettiler irtege Dresden'i şturm bilen olurlar. Bizge her minamit'e ayrım falan mini ezirler koyduk. Komanda bulmayacak. En başta Katyusha atacak. Katyusha atı bilen biz minamitçiler, artillericiler atar başlarına teyir. Bundan sonra neden bitkeş şturmga vararız. 6 saat de başlanmadı. Atmı Katyusha, 7. yartıda yok. Saat 8. yartıda yok. Atmı Katyusha. Şulay bilmez opturadık. 8 yakınlaşıp gelgende bir jigin başına kelip tuttadı. Bir girar şaktandan. Stoy, отставить, война кончилась, отбой! Attık da kaldık. Әнә шулай мәргән атучы, сугышчы яуда да үлемгә баш бирми. Тыныч тормышта да зур дәрәҗәләргә ирешә. Замандашларының аптыраулы сорауына ул менә шулай җавап бирә. Внимательность, дисциплинированность, сосредоточенность. Вот эти качества помогли мне стать на фронте, минометчиком, снайпером. А после войны стать профессором, писателем. Суфиян Поварисов Бүйük Ватан сугышы тарихына әдәби әсәрләре белән һәйкәл куйган язучы. Аның күп повесть драмаларында шушы чор кешеләре сурәтләнә. Инде язмыш корбаннары, ут эчендәге мәхәббәт, канлы бәхет, төнге фәрештәләр, без фронттан кайтканда 5 партизан кебек романнары сугышның тире картинасын тудыра. 72 yaşta basıldı birinci romanım. Kazan'da bir Tukay klubunda şunday söyleşi oldu. Anda Ömer Başirov, Fatih Hısni, Amirhan Ciniki var idi. Fatih Hısni roman yazısında söz gitti. Fatih Hısni yani roman yazıp yata deyip bir şoyarı beyteler. 60'tan ötken. Yok indi yigitler 60 yaştan soň roman yazıp bilmeyken. Yazıp qarım kelip çıkmay yırtıp ırgıtam. Amen 72 yaşta bastırdım roman. Şundan indi roman yazganda men indi Balzac'tan ilgi aldım. Ol yılında 4 roman planlaştıra. 90 yaşын тутырган Суфиян ага бүген дә иртән торып эш истәле артына утыра. Аның романнар, гыйльми хезмәтләр, мәкаләләр язудан туктаганы да юк. Бәхет шигыре белән башланган иҗаты чын-чынлап бәхетле аның. Оныгы һәм килене белән бергәләп, оҗмах кебек фатирда гомер итә. Күңеле дәртләнгәндә гармунын кулына ала. Кечкенәдән күп авырлыклар күргән, шәхси тормышында да зур югалтулар кичергән, язмыш сынауларында сынмаган, Газраилгә баш бирмәгән каһарман зат, милләтебезнең йөзек кашы ул.
Кайдан шул кадәр көч ала? Узак яшәүенең сире нидә икән? Язмышына рәхмәтле микән каһарманыбыз? Мен Аллага таянам, иманга таянам. Менә бик урынлы сорау бирдегез. Шуннан да мин үзем иманлы кеше. Менә хәзерге минем нигә әлеге үч рәхмәтем бар бу тормышка. Беренче, иң беренче Аллага. Нык таянам мин. Чөнки Аллага ни өчен ул мине 4нче сыйныфта укудан алып баргытты. Ondan bir rahatlı şiir tutundu. Suqur kaldım bir vakit. Suqur idi verttiler. Şundan kere bir ağır şiirini de kaldırmadı. Şuna göre indi Allah bir vakit kişiler at getirgen yolga bastırdı da arkamdan sıyıp koydu. Vallahi deseydi. Alda utlar bulaşak. Utka kırıdan korkma. Eğer korkup kirsen, men seni uttan çıkarmam. Korkma kir. Özün için mi? Dostun için mi? Tuğanların için mi? İlin için mi? Halkın için mi? Milletin için mi? Kir utka. Bana men anda yandırmam seni. Alıp çıkarmam. Şuna göre Allah'a rahmetli. Men Allah kişisi. İkinci halkka, kişilerge. Kişilerini men yaxşıga yamanğa bek ayırmayım da. Yaman degen kişinin de içinde nini de olsa bir osul taş, inci, mercan, gevher bulmay kalmay. Men bu sözünü elimine hazır yazışı olarak da tugul, galim olarak da tugul, pedagog, muallim, okutucu olarak etim. İkinci, kişilerge rahmetlimin. Kişilerimi şu kadar yaratam, şundan da. Endi üçüncü, hizmetke rahmetlimin. Zor vakitler sızganıp şıka verilgenden kile, ivatxorluq tübendikler irilgenden kile Toqay. Sufyan abıyımız Bavarisov. Her milletinin kahramanları, büyükleri bula. Onu selametlik yarlarına çıkarışı gazi kahramanları bula. Gazi kahraman demek ol savaş meydanında bulup jengip üyüne kaytuşlarını, il vatanına kaytuşlarını gazi kahraman diler. Sufyan abıyımız gazi kahramanını bugün tağı da vatanını saklauçular günü bilen can yürekten tebrik etemiz. Sizge selametlik, canınızga tanışçılık dileymiz. Hürmetli televizor karşılar, siz özünüzün tilak fikirlerinizni Kızıl Taң gazetesi aşa bizge jetkire alasız. Hazır indi bu tapşırığımızda ahırına yakınlaştı. Biz sizge gaileleringizge iminlik, tozalık, sağlık, işlerinizde oңuшлар tilep hoşlaşabız. Bizning programmani qarag'iz. Birgalashib qarag'iz kardeşler. Biz sizge uchrashgan sayın bir buket jon tinchlig'i bo'lak etarmiz. Esen, imin bo'lag'iz.